25 июнь көнне районның барлык сайлау участокларында Россиянең төп законы Конституцияга төзәтмәләр кертү буенча тавыш бирү башланды. Райондагы барлык 58 сайлау участогындагы кебек, югары яркәйдәге 1-нче гимназия бинасында урнашкан 2115 санлы сайлау участогында алдан ук әзерләнеп, участок комиссия әгъзалары укытылып, кирәкле җиһазлар һәм кирәк яраклар шәхси саклану чаралары белән тәэмин ителгән. Участокта сайлаучыларның имин булу өчен барлык шартлар тудырылган. Участок комиссиясе рәисе Лейсен Коровкина, урынбасары Руслан Низамов, секретаре Светлана Бонина, 10 комиссия әгъзасы гражданнарны кабул итә башлады. В списке присутствует 1018 человек, вне помещения выезд на дом 46 заявлений поступило, все ручки, канцелярские товары, маски, перчатки, все поступило. Мы готовы к работе. Тавыш бирү тыныч шартларда бара. Халык әкренләп күпләп тупланмыйча үз гражданлык бурычын үти. Изге теләкләр белән инде шул алда көндә дә әйбәт булсын. Төрле сәбәпләр белән сайлау участогына килә алмаучыларга комиссия әгъзалары аларның йортларына барып, тавыш бирү хокугын гамәлгә ашыруга ярдәм итә. Биредә сайлау участогына гражданнардан өйдә тавыш бирергә теләк белдергән 46 мөрәҗәгать кабул ителеп, бүген комиссия әгъзалары 25 кешенең өенә барып та өлгерде. Халыкка куркасы юк. Комиссия әгъзалары махсус саклану киемнәрендә йөри. Конституцияга төзәтмәләр кертү буенча гомумроссия тавыш бирү 1 июльдә узачак. Барлык райондашларны тавыш бирүдә актив катнашырга чакырабыз. Һәм Конституция үзгәрү белән безнең тормыш шартлары тагы да яхшы якка үзгәрер дип ышанып калабыз. Айгөл Малаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.